Исәнмесез, минем исемем Светлана. Мен техникумга килдем, ювелир булырга дип. Мен сезне таныштырам бүген туй балдагы белән. Без бергә эшлибез. Карыйсызмы? Туй балдагы ул эшләнә бик җиңел. Үзенчә караганда да ул туры гына. Аның бер нинди дә ташлары, ниләре юк. Бар вакытлар, бар кешеләр кайберләре таш куялар. Без ясыйбыз гадине. Тиз генә, ярты сәгать эчендә. Аның өчен безгә кирәк металл. Металлны без алабыз латунь. Ул үзенчә алтынга охшаган, но ул алтын түгел. Бу бераз сарырак. Тагын безгә кирәк булыр надфиллар. Алар күп, алар безгә кирәк булыр горелка, төрле инструментлар, төрле пинцетлар, ригель. Һәм ригель ул кирәк балдакның туры булсын, матур булсын. Ригель безгә кирәк, чөнки металл без аны җылытканда ул формасын китерергә дип. Аннары безгә кирәк булыр төрле насаткалар. Без аны ялтыратабыз балдакны. Булды? Башлыйбыз. Практикадан башка без тагын эскизлар ясыйбыз. Без аларны или өйдәге балдаклардан карап ясыйбыз, бәлки интернеттан алабыз. Шундый төрле техникада кольелар төрле. Бу браслет. И тагы без өйрәнәбез орнаментлар. Ничек алар булырга тиеш. Лимонканы кабызабыз. Лимонка безгә кирәк чистартырга металлны. Безнең бар менә шундый металл. Шуны без хәзер ясыйбыз балдак. Безгә металл туры кирәк. Без аны турылатабыз. Хәзер безгә аны бераз җылытырга кирәк, йомшак булыр өчен. Бу вальсы. Алар безгә булышалар форма бирергә дип металлга. Менә монда куябыз и әйләндерәбез. Әкрен генә ашыкмыйча форма ясыйбыз. Бераз әйләндерәбез. Минемчә әзер. Булардан соң безнең металл бик каты, безгә аны тагын җылытырга кирәк. Суга салабыз.
Қазір алабыз ригель. Һәм форманы ясыйбыз. Шундай форма. Менің бармакларым кіштерек. Ясыйбыз кіштерек. Артық металлны біз кесеміз. Башта киіп қарайбыз. Так, әйдеңіз бұл бармаққа. Қазір кесеміз. Так. Давайте покажем. Так. Шофы тегіс түгел. Тегіс шықмайды. Тағын біраз напильник білен туралатамыз. Тур етіп тұташтырырға керек, ярықлары қалмасын үшін. Ретіп жабыштырырға керек. Металлны шестартыр үшін біз аны флюсқа біраз тығып аламыз. Қазір жылытамыз. Біз алабыз припой һәм қайнар балдаққа саламызды жылытамыз. Міне шушындай. Біз аны қазір туралатамыз. Қазір біз балдақны, шофын бітіреміз. Көрінмесін үшін. Қазір біз балдақны шкурка білен шымыртамыз. Қарайбыз. Іштегі шоғын. Қазір бор машинада ішлейбіз. Бұл біздің шлифовка болып шыға.
киіп көрсете аламын. Өзімнікін салам.